ике төрле юл сайлаган идем тагын. Яшь чагымда җырчы булмасам кем булыр идем икән дигән. Аның берсе археолог иде, икенчесе спортсмен. Ни өчен дигәндә мин мәктәптә спорт чараларында бик актив катнаша идем. Спортка осталыгым бар иде дип әйтәсем килә инде. Буем кичкенә булса да, жүгерүгә дә әйбәт жүгерә идем мин. Бигрәк тә тиз кыска араларга чаңгыда да яхшы чабайым. Бик баскетбол бик әйбәт уйныйдым әле, волейбол да яхшы уйныйдым. Шуңа күрә спортсмен да буласым килде минем, археолог буласым килү инде ул. Бәлки күп балалар хыяллангандыр, чөнки табигатым буенча шундый хыяллы кеше булгачлыктан, минем инде җирне казып, безгә кадәр нәрсәләр булган, кемнәр яшәгән, нәрсәләр, нинди байлыклар ята анда җир астында, минем шулай берләрне бик күрәсем килә иде. Аннан соң тагы бер хыял дип әйтим инде, бәлки хыял да түгелдер ул, менә минем өчен мәҗбүри сымак булган тагы бер шундый профессия бар иде. Ул да булса художник, рәссам булырга да мин тиеш булганмындыр, бәлки мин матур ясыйдым рәсемнәрне дә. Ләкин аның сәбәбе, иң зур сәбәбе ул минем әтиемнең рәссам булуы. Менә шуңа күрә әти бик теләде инде мине шул сукмактан китүне. Мин хәтта укырга да кирдем. Лениногорский училище бар инде, художественно-графический факультет дигән җиргә барып кергән идем. Ләкин нишләптер анда укырга туры килмәде.